Бүген без сүзебезне баш калабыз Казаннан 4 сәгать иртәрәк чыккан кояш нурларына чумып, яңа яуган ак карларны тоемлап, Кузбасс баш каласы Кемерово шәһәреннән башлыйбыз. Кемерово өлкәсендә 50 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Аларның күбесе хезмәт юлыннан килеп төпләнгән, илдә булган үзгәрешләр нәтиҗәсендә яшәп калган. Билгеле монда борынгы торучы халыклар Себер татарлары, шарлар һәм телеотлар. Көнбатыш Себернең көньягында, Том һәм Искитимка елгаларында, Кузнецк күмер бассейнының төньяк өлешендә урнашкан Кемерово шәһәре безнең өчен анда яшәгән милләттәшләребез белән кадерле. Ул Себернең мөһим икътисади, фәнни, мәдәни һәм сәнәгый үзәге. Аны үстерүдә татарларның да өлеше зур. Бу якларның тарихы, татар эзе белән милләттәшләребез үзләре таныштырды. Кемерово, татар сүзіне күмір, Күмірово, таш күмір, Күмірово шуннан кеткен күмір, Кемерово шәһәре. Һәр бер шәһәр, Кузбасста урнашкан, Кемерово өлкәсендә урнашкан шәһәр шахтадан тора. Шахта янында йортлар салганнар да, шунда кичкенә поселок булган. Кемерово өлкәсен Кузбасс дип әйтәләр инде. Кузбасс дип әйтәләр, шуның өчен Кемерованың территориясендә Кузнецкий угольный бассейн урнашкан. Ул дөньяда иң зур күмер бассейны. Барлыгы 75 миллиард тонна безнең аста әле калган. Шахталар эшли башлаганнан бирле Кемерово өлкәсендә үскә 8 миллиард тонна күмер чыгарганнар. Әгәр шул күмерне тигез иттереп 97 мең квадрат гектарга җәйсәң, 300 метрлы пирог булып чыга. Менә Египеттагы пирамидалар, аларның биеклеге 37 метр. Бөтен дөнья шуларны мактап сөйли, дип пирамида аны ничек кырганнар ди. Безнең 300 метр, 10 мәртәбә күп. Хәзер Кемерово астында, Кемерово өлкәсе астында шахта булган урыннарда буш урыннар калды. Урамнар, тыкрыклар, зур-зур шәһәрләр. Әгәр шул бөтен күмер казыган юлларны бергә тизеп куйсаң, 4,5 километр була. Мәскәүдәге метрополитенның рельсларының узынлыгы 350 километр. Значит, Кемерово өлкәсендә җир астында 12 Мәскәү метрополитены бар. Әле күмеребез тагын бик күп әле. Әгәр бүгенге темплары сакланса, тагын 50 гасырга җитәрлек күмеребез бар. Мәгълүматлар белән танышып йөрдек без Кемерово шәһәрендә. Бик күп шахтер гаиләләре белән дә очраштык. Дөресрәге шул мөхиттә яшәп алдык. Чөнки мондагы шахтер һөнәре һәр татар гаиләсенә дә кагыла. Һәм монда халык яшәү кадерен ныграк аңлый, тойгылырак итеп җиткерә кебек. Әгәр әйтсәләр, лом не сломаешь, ул шушы татар, Себер татар турында әйтәләр. Көчле халык димәк. Көчле халык, терпеливый халык, түзем халык, эшләргә яраталар. Вот күбесенчә кая барасың да, карыйсың, эшлисең дә, ишетәсең, что шахтада иң авыр эштә татарлар эшләделәр. Һәм аларның мәчеттә очрашулары да аңлашыла. Көчле, тырыш, иманлы халык яши монда. Һәр җомга сайын мәчеттә күрешәбез, утырабыз, чәй эчәбез, сөйләшәбез, нинди безнең новостилар бар, хәбәрләр бар, нәрсә бар инде күбесенчә вот Кемеровсында мәчеттә күрешәбез, Аллаһка шөкер. Намаз укыбыз. Да, альхамдулилля, шөкер. Альхамдулилля. Мечта-то у нас, конечно, медресе, конечно, молодежи прививать. Вот у самого 3 сына, да, там, ладно, там 2 уже, так сказать, будем такие, костяк уже у них там сформировался, а вот, допустим, за маленького все равно страшно. Хочется, чтобы знал корни свои, истоки, чтобы, как говорится, по добру, чтобы все вот это вот, и дальше же и внуки, и прочее. Хочется, конечно, чтобы последующее поколение было как-то более-менее, вот стояло так на твердом фундаменте веры, на твердом фундаменте такой добропорядочности. Вот на сегодня там, когда там джума намаз, там пятницу и прочее, ребятишки, понятно, кто-то работает, кто-то учится. Но все равно уже интерес проявляет. Смотрит, отец пошел, значит, и мне надо туда пойти. Это уже дает какую-то надежду, уже какое-то вдохновение на будущее дает, что ребятишки правильные. Мәчеткә 1999 елны беренче таш салынган. 2008 елны ул халыкка хезмәт итә башлый. Бүтән шартлар булдырылган. Гаҗәеп матур итеп бизәлгән Аллаһ йорты әллә кайлардан үзенә тартып тора. Башта бездә бабайлар иде, әбиләр иде. Алар килеп шул 20-30 кеше җыела иде җомга көнне 2008 елларда. Бүгенге көндә инде менә мәчетебез
Bir 600 кеше җомга йөри, Аллага шөкер. Бөтен бәйрәмнәр үткәрелә, Курбан ураза бәйрәменә bir 5000-нән артык белән кеше җыела. Шимбә көнне татар телендә дәресләр бирелә. Якшәмбе көнне инде рус телендә. Шимбә көнне күбесенчә татарлар йөри, якшәмбе көнне инде төрле милләттән киләләр дә, алар инде өйрәнәләр. Татар теле, араб теле, менә шул әйтик, менә дини нигезләре өйрәтәбез. Бүгенге көндә bir 120 кеше йөри. Әгәр дә безнең нигезебез булмаса, үзебезнең тарихыбыз, телебез, динебез сакламасак, без юкка чыгабыз. Шуңа күрә менә тырышып, шуның турында уйлашып, матурны әйттереп, үзебезнең тарихны, телне, динне әйдәгез бергә ләшеп саклыйбыз. Яшьләребезне өйрәтәбез, гаиләләребез бергәләшеп матурны яшибез. Яшьләр белән мин эшлим. Мишиттән беренче бездә бар татар үзеге дуслык исеме. Анда да без эшлибез. Сабан тойны да үткәрәбез. Бездә бар татар организацияселәр, татар үзегеләр, ансамбльләр. Казанга барабыз да, бездә Новосибирскийдә, Томскийдә, Красноярскийдә күп дуслар бар. Сибирдә біз аларга киләбез, алар безгә киләләр. Без Кемеровда, күп мероприятиялар бар. Татар курс татар теленнән бар. Телне дә сакларга кирәк безгә, динне дә сакларга кирәк безгә. Без динсез дә, телсез татарлар булмайды. Татарлар монда Сибир татарлары, килгән татарлар сөйләшкәндә, ул Казаннан килгәндә 37нче елга килгәннәр, как раз шахтерлар булып эшләгәндә. Сибирне все равно освоить иткәндә, шул Приволжьядан татарлар килгәннәр, күп татарлар, эшче татарлар, телеутлар, шорслар, бергә телебез охшый. Шуны белән бергә без монда Кузбасста бергә җыелып, бер-берне эшләп, бер-берне төшенеп, бергә монда яшибез. Хәзер без Казаннан меңнәгән чакрым ераклыкта. Кемерово өлкәсе безне искиткеч матур табигате менә шушындый кар белән каршы алды. Һәм сәяхәтебез буе озатып та барды дисәк дөресрәк булыр. Инде юлыбыз Кемерово өлкәсе Прокопьевск шәһәренә, иң күп татарлар яши торган калага. Без килеп җиттек һәм көн яктырганчы бер йортта шәйләп алырга булдык. Менә шулай без татарлар дружно гына торабыз, бергәләп җыелабыз. Җыелгач тәмле ашлар пешерәбез татарларның ризыкларын. Бүген мин сезгә күрсәтәм, ничек пәрәмәч пешерергә. Менә ит, хәләл ит, ат ите чыгардык. Салдым мин анда суган, борыш, камырга салдым күкәй, сөт, туз, шикәр бераз, дрожжи. Бик әйбәт, пышный камыр получится итте. Холодильникта хәзер новый метод белән 2 сәгатьтә камырып чыга. Хәзер әзерләгән пәрәмәчләребезне салабыз табага, кайнар майга. Ите белән аска. 1-2 минут пешкәч, аны әйләндерәбез. Худай Тәгалә исәнлек саулык барыбызга да бирсен. Шулай күрешеп, бергәләп тату гына яшәргә язсын. Bu yine annem abiye bilen de tüzdü. Annem soğuş vakitte şahta batırıp жерде. Buldu kanagon, zapayщик bulup жерде, zabойщик bulup жерде. Nindi gazetlarda da ol turunda yazma. 2 kitaplarda uz turunda yazdılar onu. Annem bik yokşa kişiydi. Annem bizni bir özüne iş molayımızı üstlerdi. Pamятен annem turunda şunun için koldırdık bu
и безне бик зур память. Монда жүргән җирләре, монда күршеләре, монда әннәүнең инәсе торды. Шуның өчен память бу өйне калдырдык. Тату гына торабыз. Кешеләр тырыша монда килергә бу элек торган җирләренә. Әйе, әлеге кунакчыл гаилә шушында килеп төпләнгән нигезен саклап яши һәм алардан бер дә кеше өзелми. Менә бүген дә пәрәмәч, тутырма һәм башка милли ризыклардан күршеләр, туганнар, кунаклар бергәләп авыз итте. Билгеле инде үткәннәрне дә искә алдылар. Тау малайлары мине яхшы каршы алдылар. Бергә Тау малайлары дип кемнәрне әйтәләр? Рәис, Әкрәм. Әни өчен тау малайлары? Ну, яшь чакта бергә йөрдек. Курсатка, танцга. Паркка, Зинковскийга, су кыйнырга. Тауда яшәгәнгә тау малайлары буламы инде? Ну, бу тауны әйткәннәр татар тауы, без әйтәбез инде шулай дип. Әни өчен татар тавы дигәннәр? Монда күп татарлар тора. Ну, мин килгәндә 17 шахты. 17? 17 шахты, Һәр менә берәү калды, одакысы. Менә мин шул шахтада эшләйм әле. Ну, әйтәләр, Невыгодно күмер астан чыгарга, кыйбатка төшә дип. Болай шуку лучшырак, экскаватор белән. Разрездар лучше, дешевле. И кеше үлмәй. Көн яктырды, инде татарлар хезмәт иткән, яшәгән тауны күрсәтергә вакыттыр. Менә хәзер без татарлар урнашкан, татарлар нигез салган тау бистәсендә. Монда кайчандыр 5 гаилә килеп урнашкан һәм алар хезмәт юлыннан килгән шахтерлар булганнар. Бүгенге көндә дә монда күпләп милләттәшләребез гомер итә һәм аның менә шушы иң озын урамы татар урамы дип атала. Безнең татар халыклар авыллардан килеп монда эшләделәр шахталарда. Шахта Центральныйда, шахта Красногоркада эшләделәр. Бу поселокта тау ишеме безнең татар кешеләр туган тордылар семьялар белән. Ахмеровлар, Рахматуллиннар, Усмановлар, Мужбатуллиннар, Мурсалимовлар. Бөтен яшьләр безнең ата белән инәләр яшәделәр вместе. Ашлар ашадылар, шахтада эшләделәр. Хәзер балалары эшлиләр. И без дружно торабыз, монда иногда кунакка йөрибез. Еллар узган, тауда туып үскән, яңа тормыш юлына баскан яшь гаиләләргә шәһәрдән фатирлар биргәннәр. Шулай итеп алар өчен тау бистәсе хәтирә генә булып калган. Без тауда тора идек. Анда 3 фамилия: Усманов, Ахмеров, Рахматуллин. Вот. 4 фамилия, Сыл гора тау. Барыбыз да бергә менә шулай бик яхшы тора идек. Әхмәровлар гаиләсеннән 30лап кеше шахтер. Аларның һәммәсенең эш стажы 30-40 ел. Шама белән генә әйтсәк тә, бу нәселнең җир астында үткән гомере 1000 елдан артып китә. Ну, үзегез беләсез, 30 ел эшләп шахтада, забойда эшләдем, команда, почти забойда, пока травмировался итеп, шахтадан чыгармакчы иттеләр, но мин шахтада калдым. Когда мастер взрывника, мастер-взрывник, забойщик, проходчик. В общем, шахтерской профессиясын барсын да беләбез. Минем старший братым, әтәү Коновалым ул инде күптәнге, анда 45-40 елда үлеп калды. Барыбыз да династиябыз, безнең шахтеры, барысы да. Под землей 33 года был. А до армии поверхностной шахты эшләдем, мехцехта. А потом по старости пошел, опять эшләдем, поверхностный уже опять. Какой шахты? Уклонда. 41 шахталарда булды. По земле 33 года, а 8 жыл тауда эшләдем. Гомер буе мин эшләдем шахтала. Шахтала мин күрдем, ничек шахтерларны ашаттык. И мин күрдем, ничек аларның эшләре авыр. Аны сөйләп битереп булмый. Кая гына булмады, ничек кенә эшләмәдек. Не күмдек тә күп кешеләрне, малайларны, дусларны. Күз алдында үлделәр. Мин үзем дә калдым, забойда анда лавалар утырып, вытаскивать иттеләр. Ну, юк, лучше бирмәсен ул шахтада эшләргә. Булай. А эшләргә кирәк. Вот. Эшләдек. Анда булай сөйләп битереп булмый. Нәрсәгенә күрмәдек. Бик авыр. Вот. Бик авыр. Курскыныш, авыр. Кешегә йылы бирергә кирәк.
Анасы раньше газ булмады. Көмір біле біздің бүтін регионларны тапит етеді. Шуның үшін кеше үшін, балалар үшін, инелер үшін, шуның үшін біз шақта жүрдік. Ну и заработок. Заработок та сол, ошарға да, нетірге да. Кем көбірек көмір бересің, көбірек біздің тұрмышлар халықларымыз яхшырак тұрады. Алар өчен көн сайын җир астына төшеп китү гадәти. Уйлап карасаң, көн шахтерлар өчен төн кебек бит. Кояш яктылыгы ни кадәр кадерле икәнен алар гына әйтә ала кебек тоелды шул минутта. Чыккач, тауга кояшны күргәч, җаның ачылып китә. Тауны торасы килә. Тауда шунда эшләп, төшкәч, опять каждый көн шулай күрәсең ул кояшны. Каждый көн төшкәч ясың, йөрәгеңдә яхшы ниләр кала. Безнең инә әйтә иде. Düşe, iden çıkarganda ukeydi, Bismillahirrahman. Uze bizde Bismillah. Ул бик переживательный көтү шахтадан иреңне. Эшкә озатабыз. Тормозогын бирә идем иремне, үбә идем үзен. Озата идем эшкә, көтә идем. Койтмаса, переживать итә идем. А ул миңа әйтә иде. Если мин шахтадан койтмасам ди, сменадан, то көтеп тор Халык күп килсә, әйтсә, мин шахтада калганмын. Вот бик переживать итеп, бик травмироваться итте ирем. Бик тяжело, когда иреңне озатасың эшкә. Шахтер күнеккән, ә менә аның гаиләсе көн сайын соңгы тапкыр кебек саубуллашуга күнегеп буламы соң? Юк, билгеле. Румияның ирен инде кайтарып булмый. Ул үз гомерен шахтага биргән. Нишлисең? Язмыштан узмыш юк дибез. Сүзләребез дуга булып ирешсен. Аларның гаиләсе һаман шахтер көтә. Кияүләре җир астында эшли. Ә Румия оныклары белән бәхетле. Мин бөтә дөньяны кешерга әзер. У меня баба работал 36 лет в шахте. Я горжусь этим. И я играю в команде «Шахтер», как продолжитель этого рода. Мы собираемся на праздники, у нас интересно, веселимся. Біздің балаларға шахтер бұл деп әйтпейміз, конечно. Біздің династия, әтті біз сылқыдан мұнда шахтаға келген братларын, достарын, ауылдағы көңілішлерін бітінсінде мұнда кетірген, жиып. Кем өзі жол тапқан енді, шылай іштәдік бітінімізді. Тұрдық бек дұз, бек мотор. Туғаннар шундылар, күнде бітін бәйрем ошлар ұқытып, үйде әлік ошлар ұқыталар еді. Құрбан бәйремлер бітін ошларды біз таташ ұқыта едік. Мулаларымыз өзіміздекі еді. Мәшет қағасы ұл вақытта жоқ еді мұнда. Қар мәшетлер біздің екі мәшет. Алхамдулиллахи раббил аламин. Biz namaz оқимыз, Құран оқимыз. Бір класс основа ислама араб тілінде, татар тілінде біз оқимыз мұнда. Жұмға күн 70-60 кішілер мұнда елді. Бір зал есть, столовая. Онда и никахлар оқимыз, и уже мәжлис, Құран мәжлис. Вағас біз сөйлейбіз. Имамыбыз бейбәт, оқыта, балаларны жия, балаларға бейрәмләр үткәрәләр монда. Дин белә барган кеше бит ул инде менә шундый намуслы кеше була. Чынлап дингә ышанган кеше. Менә мин үземнең малаемнан да беләм. Ичми, тартмый, менә инде начар сүздә сөйләшергә кушмый, менә гайбәт сатмаска. Динне кеше ул тәртипле кеше. Мин кечкенәдән алар белән үстем, бабай белән. Монда килсәм, Жұмғада основном іш бойынша ілгермін, күн сайын жүріге намазға. Жұмғада келсем, жуынға шекелейді. Шолай керек татарша сөйлешерге, динні білерге, сақларға динні. Biz Кемерово өлкәсе Прокопьевск шәһәрендә. Күргәнебезчә, монда яшәүче милләттәшләребез татар мөхитен саклап гомер итә. Алар белән аралашкан саен күңелгә куанычлы, горурлык хисләре ята барды. Юк, мин шахтада түгел, Прокопьевск каласының Төбәк ара музеенда. Монда чын мәгънәсендә менә шушындый кара күмерне кулга тотып карарга да була. Иң мөһиме, әлеге музейда безнең данлыклы милләттәшләребезнең исемнәре саклана.
Ә без алар белән танышуыбызны дәвам итик. Кайда барсак, кемгә керсәк, сүз шахтерлар хакында барды. Моны аңларга була, чөнки монда шахта гомер-гомергә яшәү чыганагы булып торган. Монда бик күп стройкалар. Мына бу тимер юлын татарлар катнашты, беренче тимер юлы салдылар. Шушында бик революция чагындан бик күп шахталар ачылды. Шунда шахталарга килеп, бер 3,5 мең семья килде. Шутласаң, яки ул 25-27 мең халык килгән монда, кулып килгән. Шуның өчен безнең шәһәребез дә шушы шәһәр санын алды. Шушы репрессированиялар аркасында инде. Шуның өчен алар инде монда шахталарны бик күп күтәрделәр. Яңа шахталар ачтылар. Дамир абый, ничә ел эшләдегез шахтада? 36 ел эшләдем. Только шахтада гына эшләдем. Армиядан соң кайтып монда килгәп, шахтага кирдем. Красный угольник опшапсында шуннан расчет алдым. 96 елны. Техника көчле, открытымыз бошым көмір табалар хәзер. Шахталар шуның өчен ябыла. Шахтада эшләдем 37 ел. Шуның яртысын простой рабочий булып, 20 елын яртысын начальник булып эшләдем, начальник участка. Гомер буе бүтән җирдә бер кайда эшләмәдем, гел шахтада гына. Безнең теләк, безнең туган елда яшәүче милләттәшләрем яшәсеннәр. Үзләрен берсен-берсе дус яшәсеннәр. Берсен-берсе күреп яшәмәсеннәр. Авылларыбызны бетермәсеннәр. Авылларыбызны ничек булса да алып барырга тырышсыннар. Янып киеп йөрсеннәр татар өчен, милләтебезне сакларга тырышсыннар. Шуның өчен татар булырга тиеш. Милләт, тел, мәгърифәт и мәдәният. Шуны саклап калу өчен бүтән көчен биреп эшләсеннәр. Матур яши безнең халкыбыз. Менә шушындый зур күркәм биналарда кызыклы чаралар уздыралар. Татарлар бергә җыела, чөнки нәкъ менә аның хуҗасы безнең милләттәшебез. Бу шәһәрдә мин тудым. Әнием, әтием Казан крайдан. Монда килделәр. Яратасызмы үзегезнең шәһәрегезне? Яратам. Балаларым минем монда туды. Кияүгә чыктым. Иптәшем минем татар кеше. Ну, как жаратмаска? Әнием монда тора, әтиемне күмдек. Татарстанны да жаратам. Татарстанда, Казанда булдым. Менә эшмәкәрләрне чакырып, мин барып, иптәшем белән барып, күрешеп, менә карадып, ничек кеше эшли, ничек ярдәм итә үзебезнең милләтләшләргә. Кайткачтан үзем татар классны ачтым. Исемне Мавлиха хәзер это үзем, ну как, мин үзем как спонсорский була инде. Таптым укытышыны, помещение безнең администрация бирде. Менә хәзер татар телемне укытабыз. Үземдән файда ясасым килде үзебезнең кешегә. Менә үземнең эштә безнең ашхананда без ашлар, мусульман ашлар үткәрәбез. Татарлар җыелып шунда дугалар укып, шулай безнең үзебезнең пешергән ашларны шулай итеп матур итеп җыелышып, сөйләшеп, шулай менә вакытны уздырабыз. Мин үзем монда родился. Шахтада эшләдем, 20 ел шахтада эшләдем. Аннары хәзер ярдәм итәм хатыныма. Эшлибез бу кафеда. Балалар бар, 2 кыз бездә. Мичиткә йөрим хәзер мин. Намаз укыйм. Җума көндә стараемся не пропускать. Динебезне ташламадык. Яшли, Коръәннәр укыттык. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Бит мәчетебезне зурладылар менә безнең балалар, Аллага шөкер. Bütün meycuğa turgan jirlerini biz mene kiyevler, biz üzler işlediler Allah'a şükür. Mene hazır belki pravnuşkularıma üretem dualar. Alar indi disbiler tatırga üretem. Bütün dünyaga isenlik, sağlık,
Татулык берсен Ходай. Дөньялар имин булып бергә татар бергә гөрләп яшәргә язсын. Я Рабби, минем теләгем шул. Әйе, без менә шундый ак әбиләрнең хәер дугасында чыгабыз юлларыбызга. Барган бер җиребездә горурланып, данлыклы халкыбызның бәхетенә куанып кайтабыз. Кышның аклыгы күңелгә тынычлык, ә менә аның куе сары, кызыл миләшләре ниндидер өметләр бирә. Ә без аңа һәрвакыт лаек. Рәхмәт сиңа, халкым.